сізге әлігі ұзған сезон? Ол ұзған сезон неше деп айтайын енді. Мына ол ұзып та кетті, енді сағына да баштадық. Мына қазір яңа концерт программасы үстінде әзірленесі болашақ енді жай күні. Шоңа көре мына бір түрлі мұңсулық бары бір көңіліне билеп ала. Меңіне түгіл, біздің барлық көркеміміз, чөнки бізге ашу қатылы жылы мұнасабат, шүндей жылы алқыштар біле өткенлер үшін. Рахмет, енді келесі сезонда ашыға насып етсін. Максим Куприянов, как для вас прошел этот сезон? Мне кажется, очень бодро, энергично, модно, стильно, молодежно. Запомнилось очень много километров дорог, очень много залов, очень много прекрасных, теплых зрителей. Этот барабанщик играет лучше всех, аж щепки летят, да? На дрова пойдет. Ильгиз Раисович, ничек сізге әлігі сезон? Бикша болды сезон. Дұрысын айткенде, һәр елдан ауырақ бара, міне бары тик материалны туплау, чөнки біздің белән бергә безнең тамашачы да үсеп бара. Һәм ниндидер яңалыклар уйлап табырга, ниндидер музыкаль зур сәхнә өчен ул авыррак булып чыга. Ләкин шул авыр максатларны ирешер өчен без күп көч куябыз һәм әлбәттә безнең тамашачылардан җылы алкышлар алабыз. Рустам Усманович, как вам этот сезон? Сезон был очень насыщенным, очень и в программном, в репертуарном плане очень богатым. Мне кажется, мы все жанры смогли охватить. И не знаю, мне этот сезон очень понравился. Привет всем нашим подписчикам. Приходите к нам на концерты, супер классный. Андрей Аношин. Да. Чем для вас запомнился этот сезон? Очень плотный график концертов. Самолет у меня был, автобусы были, поездов только не было. Әлігі сезонда ең яратып башқарған жарығыз нендей? Олай әйтеп болмай бит, аны теге ең яратып деп инде. Менә быел, көтеп алганы бар инде, барыбыр. Бигрәк тә күңелеңә авыр алма дигән җырны көтеп алып җырлыйм мин аны. Минем репертуардан булмаса да, мин аны инде кабаттан башкаручы булсам да, менә шул тиклем нәзакәтле итеп киләбез без ул җырга әзерләнеп. Зәмирә, сіз әлігі концертның ең еш тамашашысы буларак узган сезон турында нәрсә әйтә аласыз? Мен шыннан да Филис Кахировның ең тоғры тамашачыларының бірсі. Мен сезон гына түгел 15 ел аны бик яратып тыңлыйм һәм шыннан да ең эстетик канәгатьләнү ала торган концертларның бірсі Филис Кахиров концерты. Шыннан да моң булсын, ул тере оркестр, музыка булсын, ул башкару усталыгы булсынмы. Һәм инде Филистан соң инде булса башка концерттан канәгатьләнү алу, башка артистлар үпкәләмәсен бик кыен. Һәм ничә тапкыр тыңласам да, бу сезонда гына шулай туры килде, бик күп тапкырлар тыңларга туры килде. Кемдер уйлый, мин махсус аклап бирим дип. Алай түгел, шулай туры килә. Һәм әйтәсем килә, беренче тапкыр караган кебек карыйм. Ничә тапкыр карасам да, беренче тапкыр караган кебек. Шуннан да искиткеч.
как вам этот сезон? Мне очень жаль, что он заканчивается, честно. Яшьлек гомерең кыска синең, шундый кыска кебек тоела. Кишен чәчәк аткан була, тагында инде коела. Мәхәббәт, ул үзе иске нәрсә, һәрбер йөрәк аны яңарта. Тиле яшьлек ярты гомерен бирә, аның хисләре янала. Ömür uzağaş, qaytım yol yanadan. Tik minim yaşlık niktir qaytar kebek. Yaşlıkta sigen yar, sağındım kilib al. Seni kütem Haman dip aytır kebek. Yaşlıkta sigen yar, sağındım kilib al. Башкалар эме шушы хәтле шын татар дөньясына профессиональ җыр моң бүләк иттегез эме. Менә күз яшым менә монда тора. Чөнки мин беренче тапкыр Минтимер Шәрифовичка сезгә карата әйткән сүзе эме. Сез укып бетереп кенә чыктыгыз, ул әйтте. Филус диде, җырчылар күп диде. Синеке кебек тавыш бик аз диде эме. Җырыгызны, моңыгызны вакламагыз диде ул сезгә шул вакытта. Дөрес әйттеме эме? Менә аның сүзен сез өскә күтәрдегез һәм сез татар дөньясына алтын тавышыгыз белән моңны вакламыйча безгә тапшырдыгыз. Искиткеч дәрәҗәдә име, менә мин генә түгел, бөтен халык шушы дәрәҗәдә зурлап кабул итте име. Шиксез хөрмәтем. Мин яңадан сезнең концертларны калдырмам. Шатлы беле. Самое интересное, что запомнилось в этом сезоне? Самое интересное, что не хватило этого сезона. Хотелось бы еще продлить. Катя, любимые композиции, которые играла в этом сезоне? Take 8. Никогда такого не было, и вот опять, Руслан, вот ты весь сезон ходил и снимал всех подряд, задавал вопросы провокационные. Да. Что тебе понравилось, что запомнилось? Запомнился, как всегда, запомнилась лучшая музыка, лучший вокал, лучшая команда и много-много интересного, которое было у нас не только на сцене, но и за. Ну, об этом история умалчивает. Руслан Сафин, Вера Насибуллина, Максим Кумриянов, Андрей Аношин, Екатерина Болотнова, Гульнара Ярмиева, Рустам Рахматуллин, Илгиз Мухамединов, Ауыз операторы Максим Суворов. Жамағат, кімді болса ұмытмадым екенімді, барысында айтып өттім бұғай. Өзім қолғанмын, Филус Қахиров.
плюс сезон тамам. Нинди хис кешірішілер? Негізі бұшылық қазір барлыққа келді көңілді. Шанып та болмай, ол сезон біткеніне де. Нәрсе деп етес келейінді. Бүтін тамашашыларға бек зор рахмет та енді Алла берса. Келесі сезонда ұшырашырбыз Алла берса. Хамди яңа концерт программасы білен тамашашыларға ұлы рахметлерім өзімнің есімнің түгіл бүтін болған барлық түркіміз есімінен. Сізге бек зор рахмет. Келесі ұшырашылар насип болсын.